Тыл һәм хезмәт ветераны Мөхәммәт Гали Набиев үзенең 90 яшен билгеләп үтә. Аны гомер бәйрәме белән район башлыгы урынбасары Ринат Хамидуллин Баулы нефть идарәсенең ветераннар советы рәисе Чулпан Фәтхуллин котладылар. Монда тәбрикләү сүзләре безнең һәр 90 ел 90 яш туган абыйларга, апаларга, ветераннарыбызга безнең президентыбыз үзенең тәбрикләү сүзләрен җибәрә. Ветеранга ил башлыгының котлау открыткасы, истәлекле бүләкләр һәм юбиляр эшләп лайыклы ялга чыккан оешмадан акчалата бүләк тапшырылды. Мөхәммәт Гали Набиев 46 елдан артык Баулы нефть идарәсендә оператор булып хезмәт иткән. Эшләү дәверендә бик күп мактау хатлары истәлекле бүләкләргә ия булган. Ветеранның күкрәген Бөек Ватан сугышы чорындагы тырыш һәм намуслы хезмәте өчен орден һәм юбилей медальләре бизи. Эшендә тырыш хезмәткәр, ышанычлы тормыш иптәше, ныклы гаилә башлыгы булган ул. Әлі езіне бізнің яқын туған енді ол, бізнің қаман сайын туған етті. Бізге Мариға жыл сайын қонаққа алар, Хатер апай білен бірге қонаққа қойта алар, әбей білен баба есен вақытта. Тарышып үшіләді енді, мен енді медик, медсестра болып, сөйіп бұда 40 елден артық үшіләдім. Оқыды, вечерняға кіріп онына бітірді, аннары Бұғырыстан техник курсын бітірді. Жылайтып, бірге-бірге енді маллар тұтып, пішенлер жауып, бірге-бірге тұрышып, яшәдік енді қазір мені балалар білен тұрабыз. Хатире хан Мұхаммәт Гали Набиевлар екі балаға ғұмір бергенлер. Бүгінгі күнде екі нұқлары хам, екі нұқшықлары бәхетіне сүйініп яшелер. Индира Сайфуллина, Айдар Гарафетдинов, Баулы телевинесе.